Лар җитмәве. Шушы ук дизайнерлар менә. Бер, ике, өч, бетте. Ике республиканың э, эстрадасын киендерә торган кеше, бер, ике, өч. Э, һәрбер җырчының үзенең стилисты булырга тиеш, мәсәлән. Бу инде теге идеаль яктан карасак, ничек булырга тиеш. Э, үзенең командасы булырга тиеш, анарга гына эшли торган. Бездә кызганычка каршы ул мөмкин түгел. Шушы ук аранжировщик ул бүтәннәргә дә ясый, әлбәттә, Э, шашлыклар китә. Шушы ук дизайнер, шушы ук визажист һәм башкасы. Шушы ук фотограф дип әйтик инде. И китте, китте. Бөтен эстрадага бер кеше эшләгәч, әлбәттә, кабатлаулар булырга мөмкин. Әйе. Һәм аннан соң тагын бер тенденция бар. Менә безнең интернет заманасы, телевизорлар заманасы. Без күрәбез э, Рәсәй артистларын һәм шуны ук таләп итәбез татар артистларыннан. Әйе. Ә, кемнең күпме акча эшләгәне безне кызыксындырмый. Билет бәяләре якын куешлы түгел. Бүгенге көндә, мәсәлән, татар эстрадасы 500 тәңкә, 600 тәңкә, 700 тәңкә булса инде, бит район үзәкләрендә дип алыйк инде. Э, шул ук Мәскәү җырчыларының билетлары 5000-нән башлана. Иң арттагы рәтләр. Э, зур теге алдагы ложалар, анда VIP урыннарны күз алдына китерергә дә куркыныч.